Гитаралар, скрипкалар, 2 концерт роялі, 8 пианино һәм башка күп кенә музыка уен кораллары. Түбәнкамадагы 4-нче музыка мәктәбе яңа уникаль уен кораллары белән баетылды. Булар барысы да Мәдәният илкүләм проекты ярдәмендә мөмкин булды. Күңел кулларын шиертә. Башкача әйтеп тә булмый Владимир Федонян. Гитарада уйнарга өйрәтүче укытучы үзенең яңа уен коралына сөенеп туя алмый. Это Yamaha. Правда, бюджетный вариант, но все-таки Yamaha. Бу гитара Yamaha фирмасыныкы. Ул бөтен дөньяга танылган фирма. Бик кече музыка коралы. Өстәмә яхшы акустикада кирәкми. Көллияттә дә чыгыш ясарга мөмкин. Музыка мәктәбендә чынлап уникаль уен кораллары күп хәзер. Мәдәният илкүләм проекты ярдәмендә уку йорты, гитаралар, скрипкалар, 2 концерт рояле, 8 пианино, башка музыка кораллары белән баетылды. Укытучылар яшь буын өчен нәкъ менә яңа музыка коралларында уйнау бик мөһим диләр. Мәктәп быел 30 еллык юбилеен билгеләп үтә. Директор Эдуард Газиевның әйтүенчә, уку йортында мондый масштаблы үзгәрешләр беренче тапкыр. Мы очень рады, что в этом году все-таки мы... Без бик шат. Ковид белән бәйле чикләүләргә карамастан, зур сәхнәдә чыгыш ясарга хыялланабыз. Мондый мөмкинлек булыр дип өметләнәбез. Мәктәптә талантлы яшь музыкантлар байтак. Россия территориясендә Мәдәният илкүләм проекты 2024 елга кадәр гамәлдә. Әлеге проектта шәһәрнең башка музыка мәктәпләрендә катнашу мөмкинлеге бар. Фанис Мөхәммәтов, Денис Макаров, Евгений Лызаев, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама.